Изге Рамазан айлары башланып, bütün мөселманнар өчен шатлык һәм шул вакытта тренне каршы алучы вакыйга иде. Инде шушы Рамазан айларыбыз инде хәерле генә инде үтеп китте дә. Инде һәрберебезнең илебезнең бу тормышларыбызда һәрберебезгә инде һәрберебезнең яшәгән йортларыбызга, үзебезнең гаиләләребезгә һәр кайсыбызда булган инде гөнаһлыкларны Аллаһ Тәгалә кичерүен насыйп етсен һәм тормышларыбызда инде кадерләп үстергән балаларыбызны, әти, әби бабаларыбыз белән картлык көннәребездә сине шатлыклы, тәкъвалыклы тәгатьле көннәребезне Аллаһ безгә насыйплардан иләсә иде. Иртән мәчеткә килдем әти белән. Бик шат һәм бәйрәм белән сезне котлыйм. Иртән торып, рәхәтләнеп, әзерләнеп мәчеткә килдек. Бу безнең бурычыбыз дип әйтәсем килә. Ни өчен дигән мөселман халкының рәхәтләнеп шушы гыйбадәт ханәгә килеп, үзебезнең намазларыбызны укып, безнең әтиләребез, бабаларыбыз, әбиләребез, әниләребезгә дуа булып барсын. Алар көтеп яталар дуаларына. Амин, шулай булсын. Бәйрәмнәр мөбарәк булсын. Бүген шундый күркәм бәйрәм ашыга килдек. Чөнки бу бәйрәм елга бер генә була. Без аны бик көтеп алабыз. Рамазан айы Гаит бәйрәме бик күркәм. Ул яшьләрне, балаларны, өлкәннәрне бик тәртипкә өйрәтә. Шуның аркасында безнең дөньябыз, илләребез, мәктәпләребез, үзебезнең заводларыбыз тыныч торадыр. Әгәр дә безгә Алла Тәгалә ярдәм итмәсә, аның рәхмәте булмаса, biz мондый бәяләмәгә ирешә алмас идек. Biz Аллаһка шөкер ураза тоттык. Сәхәр, ифтар ашадык. Ул Алла Тәгаләнең рәхмәте белән аның биргән ризыгы. Матур келәмнәргә утырып, дугалар өйрәндек. Аныкларыбызны өйрәттек. Шундый күркәм күңел тула. Бәйрәм намазыбызга бик күп кеше килде. Мәчет эшләре шыгрым тулды. Бик күңелле, алхамдулилlah, бүтән җәмәгать җыелды, бүтән шәһәр кунаклары, гаит намазларыбыз кабул булсын. Барчагызны да тәбрикләм бәйрәмнәр белән. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu hürmetli din kardeşlerim. Esselam, onun tercümesi var. Esselam yani tanışlık, iminlik sina sizge. Dinimizni tutup, elbette biz tanışlanabız cemaat. Hatta tanışlanu cemaat ol Allah'ın rahmetlerini anlaw. Yani Allah'ın bizge karata maksat koyu,
нинди булды безнең җәмәгать. Искә төшерик. Мен қама Рамадана, мен сама Рамадана, иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тақаддама мин замби. Кем дә кем Рамазан айында уразалар тотып, намазлар торгызып, иман белән һәм өмет белән үткәрсә, аның гынахлары кичерелер. Һәм шулай ук Аллаһ Тәала үз китабында әйтә: "Кутиба алейкумус сиям, кама кутиба алал ладина мин кабликум лааллакум таттакун, лааллакум таттакун." Шаят ки сез тақвалы булырсыз. Тақвалы кеше генә тыныч булырга мөмкин. Чөнки ул тақвалык белән Аллаһка үз иманын күрсәтә, һәм аның тақвалык сәбәпле аның калбендә тынычлык урнаша җәмәгать. Хөрмәтле дин кардашларым, хәзер без сүзне бирәбез шәһәр һәм район җитәкчесенә Рамил Хамзович Муллинга. Менә бүген шушы мәчеткә, башка мәчетләребезгә бик күп кардәшләребез килде. Безгә Аллаһ Субхаһу Тәала зур нигъмәт бирде шушы мәчеткә килергә. Шуңа күрә безгә инде Аллаһ Субхаһу Тәала иминлек биргән икән. Без һәр вакытта дугада булыйк. Үзем исеменнән, дәүләт җитәкчелеге исеменнән, Рөстәм Нургалиев исеменнән, мин сезне ихлас күңелдән шушы зур тантана белән тәбрик итәм килә. Барыбызга саулык, сәламәтлек, иминлек телисем килә. Аллаһ Субхаһу Тәала кушканнан эшләп, тыелганнан тыелып, һәр биргәнгә шөкр кылып, без инде бу дөньяда ничек бергә булдык. Ахиратта да җәннәт бакчаларында күрешеп, куанышып, вафат булган әби балаларыбыз, туган тумачалар белән күрешеп, куанышып, Аллаһ Субхаһу Тәала йөзләрен күрергә насыйп булсын. Фирдәүс җәннәт бакчаларында булып, безгә инде куанышырга насыйп булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Алхамдулиллахи раббил аламин. تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. Хөрмәтле дин кардашларым, хөрмәтле шәһәрдашларым, сезне чын күңелдән ушбу улуг бәйрәм белән, гаит бәйрәме белән котлыйм. Аллаһ Тәала тоткан уразаларыбызны, торгызган намазларыбызны, биргән садакаларыбызны үз киң рәхмәт белән каблардан кылсын. Киләчәгебез имин булсын. Үз балаларыбызга үрнәк булыйк, әти-әниләребез өчен терәк булыйк. Аллаһ Тәала һәрберебездән разый булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле әти-әниләр, әби-бабайлар, апалар, абыйлар, кадерле балалар, кунаклар. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Bu yıl Gayet Beyram'ın birinci topqır Ramus Mall Savdo Үзәгендә үткәрдек. Бик дулкынландыргыч булды бу, чөнки birinci topqır Моңарчы без күбрәк гаилә паркында үткәрәдер дигәндә бәйрамны оештыручылар бик дулкынланып әзерләнделәр. Ләкин бик матур үтте бәйрам. Урманнан тавыш ишетелә. Ассаламу алейкум бүре. Ва алейкум ассалам. Нигә шулай улыйсың син? Нигә җылыйсың? Рамазан ае бара, мин ураза тота алмыйм. Нигә син тотмыйсың? Белмим, гөл ашысы килә. Ай, ашысы килеп тора икән бүренең. Син Аллаһның әмреннән курыкмыйсыңмы ни? Күбесе бик тотмый. Әнә урамда ашап йөриләр. Әйе, кызганыч, күп кеше ашап йөри урманда ураза вакытында, әйме? Әмма син кешеләргә карама, кыямәт көнне син үзең җавап бирәсең. Ярар, шулай эшләрмен иншалла. Хәзер миңа нишләргә инде? Нишләргә? Әйе, аның сәбәбен кылырга кирәк. Иң беренче без Аллаһтан ярдәм сорыйбыз, әйме? Иртәгә үк сәфәргә тор.
Аллаһка тәүбә ит һәм калган уразаларыңны башка вакытта тотып бетерерсең. Ярар, шулай эшләрмен иншаллах. Аллаһның рәхмәте булсын сезгә. Сиңа да рәхмәт. Менә хөрмәтле кунаклар, әйе. Бик шундый Аллаһ Тәгаләдән безгә куркыныч хәбәр килә. Кемдә кем уразаны сәбәпсез калдыра икән, аның кафараты бер көн өчен 60 көн тотырга кирәк. Бер тоташ. Уйлыйсызмы шуны? Бик куркыныч. Кем әле бу ел ураза тота алмаган, Аллаһтан сорап, я Раббым, насыйп ит, киләсе елларда да Рамазан аена хәтлек исән калырга һәм Рамазан аенда катнашырга насыйп булсын. Әйе, менә безнең җәнлекләр эчендә, балалар эчендә бу ай шундый бәрәкәтле һәм хөрмәтле булды. Тинкәй Рузи белән хәдисләр өйрәнде. Аю төнге намазларын, таравих намазларны калдырмыйча мәчеткә йөрде. Кирпе Кадир кичен дә бик уяу булды. Ә инде Рузи үзенең дусларын бергә җыйды. Рамазан гаете мәбәрәк булсын. Elhamdülillah bayramımız җитте, bayramımız уза. Нинди тәртиптә дигәндә, безнең инде elhamdülillah 25-нче балалар бакчасының балалары һәм Ихлас үзәгенең балалары безнең шәһәрдәшләребез өчен чыгыш ясадылар, бергәләшеп бәйрәм күрсәттеләр, тамаша күрсәттеләр. Һәм инде шулай ук безнең Рамусмол сәүдә үзәгендә менә шушы 4-нче этажыбызда сәхнә янында төрле мастер-класслар, балалар өчен робототехника, песокта рәсем ясау, төрле яхшы мастер-класслар балалар өчен үтә. Шулай ук шунда ук безнең балалар өчен дә, улылар өчен дә ярминкәбез дәвам итә. أيها العيد مرحبا بك يا عيد من جديد أنت أقبلت زائرا فلبسنا لك الجديد أيها العيد مرحبا بك يا عيد من جديد أنت أقبلت زائرا فلبسنا لك الجديد فرح الناس كلهم حين أقبلت من بعيد كل بيت مزين لك بالزهر والورود فلتدم فرحة لنا وليدم وجهك السعيد أيها العيد مرحبا بك يا عيد من جديد بك يا عيد من جديد أيها العيد مرحبا بك يا عيد من جديد أنت أقبلت زائرا فلبسنا. Bugün bayramga keldik, mana jiyilishib shulay hali biz bunda biribizdan tugul tag'in bir aniqlarim bor. Shunday sulushi bilan aytasim kela barsında bayram bilan bak motor uyushtirganlar alhamdulillah kelajakda da shulay shunday motor bayramlar uyushtirgan birga shulay etib inshaalloh ko'rishib bayramlar balalar uchun bek aybat bek shak aybat aybar bo'ladi. بك يا عيد من جديد أنت أقبلت زائرا فلبسنا لك الجديد